Коян гына күчләр табый микән, сагынуга ничек сүзәргә? Хыялымда яннарыңа барам, серләремне сиңа сөйләргә. Яннарыңа барам, җилләр булып, кошып иңнәреңнән иркәлим. Җәйге бөркү кичкә сафлык өстәп, җыл яңгыр булып сибәлим. Буран булып барам кайчагында, үзем белән җилләр ияртеп. Тынычланып калам ачы җилдән, моңнарымны сиңа көйләтеп. Барам әле кошлар булып очып, серләремне сиңа сөйләргә. Яңа җырлар туа очрашудан, көчем арта барын җиңәргә.